Әкияттә хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Гайнан Әмири карт төлке. Урман халкы дус бер артель корган ти. Аяу шунда рәис булган ти. Артельдәге күпте күргән карт төлке исәпләгән үзен урмандың күрке. Яшәгән ул анһат кына төкереп, эшләмәйсә, тир түкмәйсә, кикереп. Элегрәк төлке зур мөдир булган. Кош-корттарга хуҗа булып ул торган. Үз кулында һис тартынып тормаган тавыгын да, әтәсен дә урлаган. Бер көн килеп төлке түрә тотылган. Тик капкандан анһат кына котылган. Хаталандым, кисерегез дигән ул. Урлашмам дип ант иткән, һүз биргән ул. Ышангандар, асыгавыт куяндар. Фермага уны зам итеп куйгандар. Ләкин төлке үз кылыгын куймаган, инде һимез өйрәктәрде урлаган. Эште хәйләлерәк кылган ул. Койрыгын уңга ла, һулга борган ул. Тавак-тавак гаризалар язган ти, өйрәктәрде каздар урлай икән тип. Бер актырнак был гайбәтте фашлаган. Төлке тагы ант итәргә башлаган. Хаталандым, кисерегез дигән ул. Алдашмам дип ант иткән, һүз биргән ул. Ышангандар, асыгавыт куяндар. Төлкене пом итеп яна куйгандар. Аю әйткән. Төлке коштар белгесе, ферманы ул үтәһеннән күрүсе. Төлке ситтә генә мыштым гына ултырган, был юлы шым гына котылган. Уйлайһыгыз, төлкелеген ташлаган? Ташлатырһың, каздар урлай башлаган. Күргәндәр дә был мәкерде куяндар, төлке эшен йыелышка куйгандар. Алты сәгать буе тәнкыйть иткәндәр, һөйләй-һөйләй йонсып арып иткәндәр. Төлке әйткән: Авыр, аяу, тугандар, эшләргә камасаулай куяндар. Ышаныгыз, гайбәт һөйләйдер, ялган. Һәм кайгынан башын эсүгә һалган. Фермага ул көндә эсеп килгән ти. Тәнкыйтьләһәң, эсмәскә һүз биргән ти. Тик йөрегән исереп тә кикереп, эшһезлектән үз майына һимереп. Ахыр сиктә хатта аяу түзмәгән. Төлкене бер көн тотып нык тиргәгән. Кабинетта төлке бешкән, тирләгән, тик был юлы вәгъдә һүз бирмәгән. Тоткан да ул Арысланга хат язган. Һәлак булам, Арыслан дус, ит ярдам. Тавык каздар бел шәхси уй салалар, намысыма минең яла ягалар. Бына бер сак идаранан алыстан килеп төшкән өлкән түрә Арыслан. Бунан тикшергән ул эштәрде, котын алган вак-төяк севештәрдең, ферма халкын йыелышка сакырган, трибунага батып, хаты акырган. Я, әйтегез, кем рәнҗетә төлкене? Әллә уның язмышы бик көлкеме? Ул фермала иң зур белгес санала. Аю, надан, куян куркак алама, каздар юнһез, тавыктар аңгыра. Себештәр ни? Улар әле саңгына. Дөрес, төлке тәгәрәй хазга карап, ул эшлекһез һәм алдаксы, ул карак. Әгәр ярдәм итмәгәндә яхшылап, бик кыйммәтле белгес буласак харап. Һез төлкене арагыздан каумагыз. Һез төлкегә катты куллы булмагыз. Арысландың һүзен йыкмас булгандар. Карт төлкене
зампом итеп куйгандар. Ферма милке яртылаш беткәс кенә, олы белгес үҙәккә үткәс кенә, аю, казлар, тавык, өйрәк, куяндар карт төлкене бөтенләйгә кугандар. Был мәсәлдең мәгънәһе бик ябай. Бындай хәлдәр дөньяла ла бит булгылай. Төлкеләрнең яшен дә һәм картын да ебәрмәгез кош-кортларга якында. Әкияттә хакыйкать. Мәсәл.